Юрдим, да, бракуэта дилен тавал мим. Мин дырсың айткенда диле белән алып барырга тиеш ем бу концертны. Диле! Мин мында, мында. Кайда? Мен, мин мында. Кайда? О, мин мында. Син киемнәреңне алыштырып чыккансың, бик күркәнсез. Без бит инде кызлар бүлмәкләрен алмаштырып кына йөрергә тиеш. Карале, диле. Концертка күчәбез. Диле, чираттагы менә безнең җырыбызны. Чираттагы безнең җырыбызны, яңгырашак җырыбызны син ничә нотадан танып җырлап бирә алыр идең? Ну, мин инде уйлыйм 6 нотадан дип. Ә мин 5-тән. Ә мин 3-тән. Ә мин 2-дән. Ә мин 1-дән. 1-дән? Әйе. Җырла, диле. Җырла. Җырлатабызмы? Кадерле дуслар, сахна без түрендә искиткеч Диле Нигъмәтуллина. Булай итеп тәкъдим иткәч, инде хөрмәтле кызлар, җырламыйча булмый кыштә. Сезгә яңа җырларның берсен тәкъдим итеп киләсе килә. Шул да җитә Аскар Усманов, Анна Попова, рәхим итеп тыңлагыз. Йөрәгемнең серләрен җырга Чибер кызлар. Рахмат, кызлар. Зур рахмат.